Хәтирәләр. Иң яраткан укытучыбыз. Якты дөньялар белән хушлашып, үлеп киткән дигән хәбәр интернет челтәре аша миңа да килеп җитте. Беренче минутларда бу хәбәргә ышаныргамы, юкмы дигән сорау килеп басты. Һич кенә дә ышанасы килми иде шул. 2 ай элек кенә телефон аша сөйләшеп алган идек. Гүзәлия, минем август айында юбилеем була. Күптән түгел Хәмит Габдрахим улының гомер бәйрәмен бик яхшы итеп оештырган идегез. Минекен дә шулай итеп үткәрик, ярыймы? Ди. Юк, Зинфир апа, алай гына да түгел, аңардан да яхшырак итеп уздырырбыз, Алла бирсә. Хәмит абыйның юбилей кичәсенә бер атна әзерләндек. Сезнең юбилейга кадәр әллә күпме гомер бар әле алда, дип көлешеп алган идек. Язмыш, бу кадәрле явыз булырсың дип кем уйлаган? Юбилей турындагы бар планнар 1 минут эчендә кәрттән төзелгән йорт кебек челпәрәмә килеп юкка чыкты. Күк йөзедәй зәп-зәңгәр күзле, бөдрә чәчле, һәр чак мөлаем йөзле Зинфира апабыз безне мәңгелеккә калдырып китте. Аны белмәгән кеше булмагандыр ул. Башта гади укытучы булып, күп тә үтми класстан тыш эшләр буенча завуч, аннан соң инде мәктәп директоры вазифасында башкарырга туры килде аңа. Кайда гына эшләмәсен, бар көчен салып, җанын, тәнен биреп, беренчелекне беркемгә дә бирмичә эшләргә тырышты. Кызганычка каршы, иптәше Фәрит абый бик иртә вафат булды. Шуңа карамастан, Зинфир апа сынмады, сыгылмады, баһадирлардан бер дә кәм булмаган 3 ул үстереп, һәр берсенә югары белем биреп, тормыш юлына аяк бастырды. Бүгенге көндә алар үз юлларын табып, семьялары белән тормыш көтәләр, балалар үстерәләр. Зинфир Аскаровна мин укыган класста рус теле һәм әдәбиятын укытты. Аның һәр бер дәресен көтеп ала идем мин. Ул бүлмәгә килеп керсә, болытлы көнне кояш чыккан кебек була торган иде. Һәр бер укучының тын алышыннан сизә иде бугай. Әзерме ул дәрескә, әллә юкмы? Такта янына басып, дәресне аңлатып торганнары бүгенгедәй күз алдында. Аның һәр бер әйткән сүзен йотлыгып, тыңлап утыра идем. Шуңадыр да 10нчы сыйныфны тамамлагач, Стәрлетамак педагогия институтының филология факультетына кереп, Аллага шөкер, укып чыгып, рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләде. Монда Зинфир Аскаровнаның өлеше бик зур. Бүгенге көндә дә аның укучылары арасында минең кебек яраткан укытучыбызның юлын сайлап, үзләрен белем бирү һәм тәрбия эшенә багышлаганнар бик күп. Зинфир апаның кулыннан килмәгән эш булмагандыр ул. Хәтерлим, без 8нче сыйныфта укыганда ул оештырган драма түгәрәгенә йөреп спектакльләр куя торган идек. Зинфир апа һәр беребез булып уйнап күрсәтә. Без шыркылдашып читтән генә карап торабыз. Аннары инде үзебез дә сизмәстән аңа охшатырга тырышып, уйный башлый торган идек. Театрга олы мәхәббәт шул чакларда уянгандыр бугай. Ул сугыш турындагы китапларны бик ярата иде. Үзе укып беткән әсәрләрне безгә сөйли иде, укып бетә алмаганнарын дәрестән соң калып, җылый-җылый безгә укый иде. Без мөкиббән китеп тыңлый идек. Зинфир Аскар кызы искиткеч матур күңелле, тыныч холыклы, акыл хазинасы дисәм дә, бер дә шаштыру булмас. Һәр бер кешене тыңлый, тынычландыра белде. Матур киңәшләр бирә торган апа иде ул. Аның акыллылыгы, осталыгы, туры сүзле, ачык күңеллелеге күпләргә мәгълүм.
Ул аз гына вакыт эчендә кешене үзенә карата белә, аның күңеленә кереп урнаша, үзен хөрмәт иттерә, яраттыра белә торган кеше иде ул. Олыны олы, кешене кеше итә белгән, көчле рухлы, ярдәмчел, абруйлы кешеләрнең берсе булып, безнең күңелләрдә мәңгегә якты йолдыз кебек янып, юл күрсәтәчәк яраткан укытучыбыз Салимьянова Земфира Аскар кызы. Тыныч йокла, Земфир апа.